Tokio'da uzgan 32-нче җәйге Олимпия уеннарында җиңүче һәм призер спортчыларга Татарстан Республикасының дәүләт бүләкләре тапшырылды. Рөстәм Миңнеханов белән очрашуга Татарстан данын яклап чыгыш ясаган спортчылар чакырылган иде. Кәшәкә, туп һәм башка уен кораллары тоткан спортчыларны күрү гадәти хәл. Ә менә президентны рапира тоткан көн сайын күрмәссең. Бары тик зур спорт бәйрәмнәрендә генә. Первый раз сделал, первый раз правильно. Ул рапираны беренче тапкыр кулына дөрес итеп тотты. Ничек уйнавын белмим. Миңа бәяләве кыен. Мин күнегүләрдә катнашырга тәкъдим иттем. Рөстәм Миңнехановның Токио олимпиячеләре белән очрашуы эчкерсез һәм тантаналы шартларда узды. Безнең спортчылар уеннарда Россияны генә түгел, Татарстанны да тәкъдим итте. Благодаря вашим выдающимся результатам на Олимпийских играх спортивная отрасль Татарстана получила еще большее признание на международной арене. Спортчыларга дәүләт бүләкләре тапшырылды. Аларның казанышлары шәхси җиңү генә түгел. Шуңа күрә очрашуда тренерлар өлеше аерым искәртелде. Результат. Спортчы тренер бик дәрәҗәле исем, шуңа да үз һөнәренең осталарын бүләкләүләренә мин бик шат. Рада, наверное. Бүләкләрдән бигрәк игътибар кадерле, димәк, без барысында дөрес эшлибез. Казан Кремлендә узган чара Олимпиадада катнашучыларны бу вакыйгаларга кабат кайтарды. Әмма профессионаллар узган җиңүләр белән генә яшәми, яңаларына омтыла. Президент белән очрашудан соң күпләрнең яна спорт залына күнегүләргә китүе дә шуның мисалы. Мөршидә Җихан, Вадим Струминский, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары.